Эгерде мына Татарстанга бир куркыныч яный калса, Татарстанны ватан буларак саклауга барыр идегезме? Неге бармаска? Бардык. Сезнең өчен Россия гына ватанмы, яисә Татарстан да ватанмы? Россия Федерациясында яшәгәч, Россиядә безнең ватан, Татарстанда безнең гази ватаныбыз булып тора. Менә сайлау не булса, мөмкинлеге булса, кайсын беренче урынга куяр идегез? Әлбәттә Татарстан. Татарстан аерылган республика булса гына. Булай тарих бергә бит Россия белән. Сезнең өчен Русия гына ватан булып саналамы? Ну, хәзергә, альтернативный тарих булса гына ул. Менә Татарстанны үзегез ватан дип саныйсызмы? Мәйе, Татарстан. Барры безнең ватаныбыз бит бу. Шуңа барры обязательно. Сезнең өчен Россия ватанмы? Ватан без бит барыбер Татарстанда торабыз. Татарстан, Россия единый бит инде алар. Татарстан сезнең өчен Якынрак ватаным Татарстан. Сайлау булса ике арасында беренче урынга кайсын куяр идегез? Татарстанны куйыр баштан. Россия бер кырыйда калыр име? Ну, алар можно сказать бергә, но барыбер Татарстан ватаныбыз лучшерак Россия караганда. Обязательно это долг каждого мужчины, я думаю, потому что как бы здесь живут его родные, близкие, родственники. И это долг каждого мужчины. Для вас родина это Татарстан или Россия? Вообще родина, наверное, Татарстан, потому что здесь живут мои близкие, родные, то есть опять то же самое, все мои друзья, которых я знаю, которые меня поддерживают всегда. Әлбәттә мин үз ватанымны Татарстан сакларга чыгарым. Синең өчен ватан ул Россиямы, Татарстанмы? Минем өчен икесе дә ватан, Татарстан да, Россия да. Әгәр сайларга туры килсә, кайсын беренче рәттә куяр идең? Татарстанны.